жалпы жалаганда 10.500 гектар жүрөлүк жерлер эсептелет. Мушпрансыттан кормовой культуралар бийлеп тура, акыркы прансытында зерновой һәм технический культуралар. Инде бүгүнкү күндө полный ход инде карма заготовканы башлап жибердик. Нагалетканын чыккан их сабан туйларга хәтлек аны сала башладык. Хәзер күндө 2 ягуарыбыз эшли басуда. Алдан ягабыз, торатабыз, жиштырып барабыз дегендей. Биздин инде нагалетканын майданы 1924 гектарда. Анын инде оларга планлаштырабыз. 60 прансыттан синажга, 40 прансыттан пишенге жыярга планлаштырган дейдик. Инде нагалетка ошол люстрна пишен басууларынан кала биздин яңадан кормовой культуралар бир жылда үләннәр. Алар биздин 2200 гектарда, а зимой тритикали бар инде ичинде. Андан соң инде дальше кетейинде биздин кукуруз майданнары биздин 2800 гектарда планлаштырылган. Биздин 800 гектары зерного сугарга дейп, 2000 гектары силос һәм карнаж аларга дип планлаштырылган. Жалпы мен 22 жылда планлаштырдым. Ал жалгы университетке академикке бар. Яннары бітіргеннен соң магистратура бітірдім. Bu техника комбайны деп айтайын соң инде килгәчтә бер искисендә эшли башлады. 22 елга килгәчтә менә булса, теге елны 25 елның августында гына кайттым. Нәсәй битәсең, көч бар. Яңа инде. Андан соң бүгүнкү күндө басууларда инде ошол пар жерлерин эшкәртү бара, һәм инде үсемлекләрне тәрбияләү, уход, опрыскивание, чүпләргә каршы себәбез, питание бирәбез, микроэлементлар бирәбез дигәндәй.